MTV. Сәлем, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Сезнең экраннарыгызда яшьлек тавышы тапшыруы һәм мин, Зөлфия Гыйлметдинова, җырчыларыбызны лаеклы урыннар белән бүләкләргә әзер. Бүгенге тапшыруыбызның темасы сыйфат. Җырчыларыбызның кешедә яратмаган сыйфатлары нинди? Кемнәр аларны шигырыннан чыгарырга мөмкин? Хәзер ачыклап карыйбыз. Тапшыруыбызның кызганыч мизгеленә дә килеп җиттек. Алдагы җырчыбыз белән без бүген саубуллашабыз. Елга буендагы зифаталар, тыныч кына аккан көмеш су. Синең яныга кайтсам, яшьлегемә кайтам, шуңа күңелләрем яманы су. Шуңа күңелләрем яманы су. Исемдә беренче сөюләр, исемдә беренче көюләр, исемдә беренче яратам, яратам кадерлем диюләр. Безнең хит парадыбызда яңа сулыш, атнабызның премьерасы. Бергәләп карыйбыз.
Марсилия мақтаншық, тәкәбір кешеләрне яратмый икән. Алар эшне күбрәк тел белән такылдап эшлиләр, гамәлгә җиткереп бетерә алмыйлар. Булдырган тырыш кешеләр юк сүзләр әрәм итеп тормыйча тыныч кына җиренә җиткереп эшли дигән фикер белән хит парадыбызда Марсилия зур уңышларга ирешә. Эстрадыбызның яңа йылдызы Илнат Фархуллин тапшыруыбызны дәвам итә һәм гадәттәгечә уңышларга ирешеп яңа баскычта урнаша. Темабызга килгәндә, ул ике йөзле һәм алдакчы кешеләрне яратмый. Арабызда шундый кешеләр булганга,
кай чагында бер гаепсез кешеләр интегергә мөмкин. Андый кешеләр дөньяның ямен бетерә һәм гади кешеләрнең тормышларын катлауландыра ди ул. Cennet pışmağına dindir Ağılının tabiatı Manda tudak hem yaşibes Hudayının bir rahmeti Ateş tavışına uyanıran biz Ağılının yaşları Silesen örnek bularlık Var bitma duruşları Ateş tavışına uyanıran biz Ağılının yaşları Silesen örnek bularlık Var bitma duruşları Kimsin? Artist. Artist? Aydamış artist şehirden koytardılar. Bu nerse? Benim kostüm. Eyde işke koytarsalar bu haştırış kiyimini sal da iş kiyimlerini giy. Davay. Naray nay, oh nay, naray nay, oh nay, naray nay, oh nay, naray nay, nay, naray nay, oh nay, naray nay, oh nay, naray nay, oh nay, naray nay. Rahatlanıp işlibizde yolda gidebiliriz. Gitkenler yürümek işitte koydığımızsız kütübüz. Ateş tavışına uyanıran biz Ağılının yaşları silesek örnek bularlık Var bitma duruşları Nay, naray nay, oh nay, naray nay, oh nay, naray nay, oh nay, naray nay, nay, naray nay, oh nay, naray nay, oh nay, naray nay, oh nay, naray nay. Hazır ovalda yaşağı rahatның da rahatı Yigit yoki qizning bo'lsin yonimda muhabbati Ateş tovushina uyangan biz Avvalining yaxshilari Siylasak o'rnak bo'larlik Bor bitma durushlari Ateş tovushina uyangan biz Avvalining yaxshilari Siylasak o'rnak bo'larlik Bor bitma durushlari Siylasak o'rnak bo'larlik Bor bitma durushlari Nay, naray nay, oh nay, naray nay, oh nay, naray nay, oh nay, naray nay. Алдагы җырчыбызның моңлы тавышын шушы бер атна эчендә ныгаен сагынып өлгергәнсездер. Көттереп тормыйм, экраннарыбыз түрендә Роберт Кадыров. Кояш нурына күзләр комаша, Димьярларыннан тошкыннары таша, Язның кошлары куеп тамаша, Берсеннән берсе узып сайраша. Язның кошлары куеп тамаша, Берсеннән берсе узып сайраша. Язда сайрар кошым булып, Кояш нурына коенып, Канатларыңны кагынып, Очып килсею алып, Канатларыңны кагынып, Очып килсею алып.
еш ялгыша. Язда сайрар кошымы булып, кояшы нурына коенып, канатларыңны кагынып, ұшып келсию алып, канатларыңны кагынып, ұшып келсию алып. Кышларның теле белми алдаша, шуңа да олар сайрап аңлаша. Эшкерсез сөю, саф хисләр аша, хәйләсез ният белән парлаша. Эшкерсез сөю, саф хисләр аша, хәйләсез ният белән парлаша. Язда сайрар кошымы булып, кояшы нурына коенып, канатларыңны кагынып, ұшып келсию алып, канатларыңны кагынып, ұшып келсию алып. Язда сайрар кошымы булып, кояшы нурына коенып, канатларыңны кагынып, ұшып келсию алып, канатларыңны кагынып, ұшып келсию алып. Илзида Госманова сүзендә тормаган тәкәббер бер төрле сөйләп, икенче төрле эшләп йөрүче ике йөзле кешеләрне яратмый. Бу бер дә искитәрлек түгел. Андый кешеләрне берсе дә яратмый. Иң мөһиме, андый кешеләрдән ераграк йөрергә кирәк. Кулларын назлап сөйгәндә, жанга салкын ишин туңамын. Үзем сөймей, үзем түзәм, язмышымны үзем сайладым. Сөю тәмен татымыйча, күпме парлар яши җирдә. Мендәрләргә яшьләрен куеп, моңзарларын сөйли җилгә. Ник түзәргә гомер берәү, без килгәнбез яратырга. Яратмаган яр белән, гомерләр бит үтә зая. Яшәмәгез яратмаган белән, яшәмәгез хиссез. Яшәмәгез теләмичә, булмагыз бәхетсез. Яшәмәгез яратмаган белән, гомер зая үтәр. Җан сөйгәннәрне эзләгез, Ходай насыйп итәр. Айнар сөю сүнмәс ялкын, жылатсын безнең җаннарны. Өмет кояшы сүнгәнче, өзегез тизрәк араны. Яшәмәгез җан тапмаса, бутамагыз дус белән ярны. Аллаһ та гафу итә, якын күрә яратканны. Яшәмәгез яратмаган белән, яшәмәгез хиссез. Яшәмәгез теләмичә, булмагыз бәхетсез. Яшәмәгез
Яшемегіз яратмаған білем Ғұмыр зая өтер Жан сүйгендерді ізлегіз Құдай насип етер Құдай насип етер Ғафу етер Моңлы сандуғашыбыз Сәйдә Мөхәммәтҗанова гадәттәгечә лидерлар исемлегендә урнаша. Иң яратмаган күренешләр арасында гайбәт һәм ялган. Сүзләрендә тормаучы кешеләр, үзенең сүзен 7 кат үзгәртүчеләр шулай ук бу исемлеккә кергән. Сау бол инде Десең сау бол инде Йөрәк көйем Кинәт туктап куйды Куллар инде кулдан айырылды Ике канат куе кайырылды Ишеттеңме икән тавышымны Мин көтәрмен һәр көн кавышуны Бергә йөргән сукмакларга табынырмын Сагынырмын кайтуыңны сагынырмын Салкын гына үстең араларыны Нинди сүзем сине яралады Адымын арын йөрәк санап торды Айырылдык диде, айырылды Ишеттеңме икән тавышымны Мин көтәрмен һәр көн кавышуны Бергә йөргән сукмакларга табынырмын Сагынырмын кайтуыңны сагынырмын Ишеттеңме икән тавышымны Мин көтәрмен һәр көн кавышуны Бергә йөргән сукмакларга табынырмын Сагынырмын кайтуыңны
Кайтуыңны сағынырмын, сағынырмын, кайтуыңны TMTV телеканалы үзенең мөмкинчелекләрен көннән-көн киңәйтә бара. Әгәр сез тапшырубызны карамыйча калсагыз, TMTV телеканалының рәсми сайтына кереп, үзегезгә уңайлы вакытта карый аласыз. Һәм иң кайнар яңалыкларыбызны беренчеләр рәтендә булып, социаль челтәрләребездә күзәтергә мөмкин. Алдагы баскычыбызда Альбина Килдиярова урнаша. Альбина алдакчыларны, мактанчыкларны һәм ялкауларны яратмый икән. Бер тапкыр Альбинаның ышанычын югалткан кеше икенчегә аны бер кайчанда кайтара алмаячак. Андый кешеләрне ул үз тормышына кертмәскә тырыша икән.
Аңа тиклем өзіліп сүйгеннер Вәғді беріші дейлер көкләрді Саф мәхәббәттән йылдыз қабына Нұр үміт болып яна көзләрдә Син икәнләсин күптән эзләгән Син икәнләсин күкләр җибәргән Йөрәк ялгышмый яна сөйгәнгә Безнең йөрәкләр мәңгегә бергә Син икәнләсин күптән эзләгән Син икәнләсин күкләр җибәргән Йөрәк ялгышмый яна сөйгәнгә Безнең йөрәкләр мәңгегә бергә Син икән, син икән син Син икән, син икән син Йөрәгем синең барлыкны сизде Озак эзләдем, өмет сүнмәде Җил давыл аша, кар яңгыр үтеп Көттереп килгән бәхет кадерле Син икәнләсин күптән эзләгән Син икәнләсин күкләр җибәргән Йөрәк ялгышмый яна сөйгәнгә Безнең йөрәкләр мәңгегә бергә Син икәнләсин күптән эзләгән Син икәнләсин күкләр җибәргән Йөрәк ялгышмый яна сөйгәнгә Безнең йөрәкләр мәңгегә бергә Йөрәк ялгышмый яна сөйгәнгә Безнең йөрәкләр мәңгегә бергә Син икән, син икән син Син икән, син икән син Чираттагы җырчыбыз беренчедән икейөзлелекне яратмый, икенчедән көнчелек сыйфатын, өченчедән гайбәт сөйләүчеләрне һәм сүзендә тормаганнарны. Кеше һәр вакыт кеше булып калырга тиеш ди ул. Каршы алыгыз экраннарыбыз түрендә тагын бер талант ияләренең берсе Альбина Абрамова. Яшәлмәгән көннәргә дә Син әзер ягылырга Бәхет, бәхет, минем бәхет Син әзер табылырга Табылырга Күзем белән күрмәсәм дә Барлыгыңны Бәхет дигән тылсым сүзгә Мин үземдә сыямын Күзем белән күрмәсәм дә Барлыгыңны тоямын Бәхет дигән тылсым сүзгә Мин үземдә сыямын Зарланырга, зарлану миңа түгел Бу тормышның мәгънәсен аңлап яшим мине бүген Мине бүген Күзем белән күрмәсәм дә Барлыгыңны тоямын
Язымны мин әзір өләшірге Рәхмәтілімін Құдайыма Күш бергенге яшәргә Яшәргә Күзім белән күрмәсәм дә Барлығыңны тоямын Бәхет дигән тылсым сезгә Мин үземдә сыямын Күзем белән күрмәсәм дә Барлығыңны тоямын Бәхет дигән тылсым сезгә Мин үземдә сыямын Бәхет дигән тылсым сезгә Мин үземдә сыямын Мин үземдә сыямын Ләйсән Ихсанова бу аднабызда зур уңышларга ирешә. Темабызга килгәндә, ул беренче чиратта кешеләрдә көнчелек сыйфатын яратмый, ә икенчедән үзләрен өстен куйган кешеләрне. Һәр вакытта да хөрмәтле һәм әдәпле булырга кирәк дигән фикер йөртә. Без дә Ләйсән белән тулысынча килешәбез һәм алдагы баскычны рәхәтләнеп үзенә тапшырабыз.
Кызганыч, тапшыруыбыз ахырына якынлашып килә, ләкин бер дә кәефегезне төшерергә кирәкми. Чөнки төгәл бер атнадан без сезнең белән янәдән күрешербез. Миңа килгәндә мин үз сүзләрендә тормаган һәм әйләнә-тирә йөреп, чын барлыгын әйтә алмаган кешеләрне яратмыйм. Ничек кенә булмасын, дөньяны яхшыртасың килсә, үзеңнән башларга кирәк дигәннәр галимнәребез. Бүгенгә мин, Зөлфия Гыйльметдинова, сезнең белән сау булашам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.